Исәнмесез, хөрмәтле Актанышлар, бәйрәмебез кунаклары. Бүген зур тантана, менә яңа бина, Адымнар, Актаныш Адымнар дигән уку комплексы әзер. Беренчедән, Грант компаниясенә зур рәхмәт. Бик кыска арада, яхшы сыйфат белән, 5 ай эчендә менә шушындый бинаны башкарып чыгу, ул үзе бик зур батырлык. Без Актанышка зур өметләр багышлыйбыз. Әлбәттә, монда гимназия бик матур эшләп килә. Бу комплекста, Адымнар комплексы да республика өчен үрнәк булыр дип ышанып калабыз. Һәммәгезгә дә исәнлек-саулык, Актаныш гөрләп торсын, эшләрегез матур булсын, үзегезне саклагыз. Рәхмәт сезгә. Рустам Нургалиевич, мы просим вас вручить сертификат на укрепление материально-технической базы полилингвальной гимназии Адымнар Актаныш. Сертификат получает директор Венера Хаматнасыховна Таева. Сүз Татарстан Республикасы Дәүләт Киңәшчесе, Россия Федерациясенең хезмәт герое Минтимер Шәрип улы Шәймиевка. Хөрмәтле якташлар, туганнар, дуслар, дөресен әйткәндә, әле күпмедер генә вакыт, бер сәгать тә узмагандыр. Гөлнаварович, шул читтән килеп карагач та бик үк күренә. Ничек эшлисез, ничек сез кешеләр алдында үзегезнең сыйфатыгызны саклыйсыз. Менә барысы да шул чаклы күңелгә якын. Киләчәктә дә шулай дәвам итегез. Барыгызга да исәнлек, саулык. Инде бу дәрәҗәгә җиткәч, Тагын да алга барырга җиңел булмый ул, но шул ук вакытта башлап җибәргәннән дә авыр була алмый. Инде мин теге түбәтәй кимәдем, чөнки Адымнар мәктәбенең безнең шушы фуражкасы кепкасы дип әйтеп инде аны бер җиргә итеп куярсың, карарсың. Я имею в виду символы. Шуңа күрә матур эшлисез. Бу бит моның белән генә бетми. Гомумән, районның барышы, республикада тоткан дәрәҗәсе күңелне шатландыра. Әйтәсем килә, менә Рөстәм Нургалиевич әйтеп китте инде, мондый мәктәп, дөресен генә әйткәндә, әле бу инде полилингваль мәктәпләр турында мин башлый сүзне, илдә беренче мәртәбә эшләнде. Казанда менә, Алабугада бу безнең дүрт, дүртенче мәктәп. Барысы алты мәктәп каралган әле бу якын елларда. Шуңа күрә бу үзе бер бәхет дип әйтер идем. Үзе бер бәхет. Менә әле мин инде элемтә тотам туган җир белән. Уйларга кирәк әле матур иттереп. Инде бит менә күз алдына китерегез әле. Әгәр дә Болгар шәһәре, аның тарихы өйрәнелеп, бөтен дөньяга ЮНЕСКО аша үзенең нинди тарихы булуын исбатламаган булса, исбатламаган булса, киләсе елга бит инде менә без беренче мәртәбә уйлап кына карарга 1100 еллыгы Рәсәйнең ул Болгар җирлеге ирекле рәвештә ислам динен кабул итү. Моны уйлап караса, инде яшьләргә авыррак тадыр әле моны аңлап бетерергә дә. Менә өлкәнрәк шәхесләргә дә инде әле әйткәндә әйтәсем килә. Бу бик зур вакыйга. Чөнки Владимир Владимирович Путин моны яклады. Хәзерге вакытта комиссия төзелгән. Инде безнең якташ аны җитәкләячәк. Алар Рөстәм Иванович белән инде очрашып, хәзер бөтен детальләрне барсын эш бара. Бу бик зур тарихи вакыйга. Моннан да уйларга бөтен дөньяда, Рәсәйдә, Татарстанда 1100 ел моннан элек Болгар җирлегендә ислам динен кабул итүне, Алла бирсә, киләсе елга инде әйтелгәнчә менә зур мәчеткә нигезләр салып, менә шушындый яңа рух белән тотынабыз. Менә бит нинди киләчәгебез матурланып бара, Аллага шөкер. Бу инде. сәясәте, икътисадының шундый булуы, шулай алга баруы, уртак тел табу, Рөстәм Нургалиевич, сезнең зур хезмәт, сүз дә юк, җиңел генә бирелми ул дөньяда, гомумән инде безнең катлаулы илебездә дә. Әле уйларга кирәк матур иттереп. Матур иттереп уйларга кирәк. Ата-аналардан менә мин инде хәзер ишетәм, мин бит инде сөйләшеп торам. Без бит ислам дине кайтарыла. Шуның аркасында инде Алла бирсә киләсе елга Соборный мәчеткә дә әгәр дә нигез ташлары салып төзи башласа, урыннары билгеләнә, башка яклары да карарга кирәк. Әле менә Венера белән дә аралашып алдык. Көчәнде. Безгә уйларга кирәк. Гарәп илләре белән без бик матур хәзер икътисадта да эшләр алып барабыз. Чөнки безнең дөресен генә әйткәндә, гарәп илләре бөтен дөнья ислам дөньясы Казанда элек басылган Коръәннәр нигезендә укыйлар. Аларның әйткәннәре бар. Без бит укыдык, менә шушы Казанда басылган Коръән китапларын кулга тотып ди. Менә безнең узганыбыз да, Аллага шөкер, әкренләп аякка баса кайта, менә шушы ата-аналардан инде менә мин еш кына ишетә башладым. Бәлкем бу гимназиядә Мөмкинлек булса, ата-аналар ризалыгы белән, бәлкем, гарәп теле буенча берничә класс ачып җибәрергә. Аннан болай күрсәтер, чөнки хәзер законнар буенча ата-аналарның сораулары булса, без аларга берсен генә әйткәндә инде колак салырга тиеш, карарга тиеш, мөмкинлек булса. Аның бит төрле яктан да, икътисадтан да, тагын бер кат әйтәм инде, кайсы яктан гына алсак та, Гарәп илләре белән без ул безнең дөресен генә әйткәндә элек язуыбыз да граф, шул графикада булган, аннан соң латиница, аннан соң кириллица күчерде. Әгәр дә теләкләр була икән, әкренләп аларны матур иттереп уйлап, эшкәртә башларга, эшкә тотынырга да була дип саныйм мин. Чөнки дөрес әйткән менә үзебездә дә, менә күрше Башкортстанда да, менә Акмулла турында бүген уртак шәхесебез. Гомумән, Үзебезнең дөресен әйткәндә, без шушындый әйтер идем инде, журналда дөньяда яшибез. Менә шушындый урында Аллаһ Тәгалә үзе биргән. Матур иттереп уйларга кирәк. Тотынсак, күп эшне булдырып чыга алабыз. Инде дөресен әйткәндә, көндәлек эш, республиканың шушындый матур баруы. Ә инде алдарак уйлап уйласак, гарәп лигасы белән эш итәргә кирәк ителә дә, дөресен әйткәндә, Татарстан беренчеләрдән булып менә саммитлар уздыра, башкасын. Безгә белем ягыннан да ата-аналарның теләкләре бар икән, андый сүзләрне Аллаһ Тәгалә икән ишетелә. Моны моңа колак салып, бер матур иттереп уйлап, бу чыннан да бер Мәккә дип әйтсәң дә дөрес булыр. Тагын башкачарак значит, сүз килеп чыгарга мөмкин матур. Тота торган гамәлебез, халкыбызның күңелендә. Аннан болай бит уйларга кирәк, безнең дөнья татарлары конгрессы. Татарлар чәчеп, татарлар ничек яшәгән? Дөньяда, дөнья Россия җирлегендә күпме җирдә татарлар бар. Балаларын укытырга. Ул бит инде гимназиянең баштагы башланышы шушы мәсьәләләрне хәл итүгә юнәлдерелгән иде. Шуңа күрә шундый матур мөмкинлекләр барлыкка килә. Төзүчеләргә дә, дөресен генә әйткәндә, бу мәсьәләләрне хәл итүчеләрнең барысына да, инде менә барыбыз сезгә, сезнең белән эшләүче бөтен шәкертләргә, дусларыгызга дип әйтер идек, эш, эш буенча. Бу эшкә тотынып, моны алга сөрә торган барыгызга да чын күңелдән зур рәхмәт әйтәсебез килә. Исәнлек, саулык барыгызга да, иминлек, матур иттереп эшләргә, яшәргә язсын. Кайчан әле яшәргә шушындый матур дөньяда?